Тапшыруның алдагы котлау сәламен без Кирюшкина авылына юллыйбыз. Ошбу көннәрдә 10 апрель көнне үзенең олы 85 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Шаипова Разыя Исхак кызы каршылаган. Ынтылмаслык гомер тантанасы белән ихластан котлап, аңа иң җылы теләкләрен барлык балалары, киленнәре, кияүләре, оныклары, оныкчалары, апасы Халимә гаиләсе белән, сеңлесе Рабия, энесе Равил гаиләсе белән, кода-кодагылары, барлык күршеләре дә җиткерәләр. Сөекле кешебез 60-нчы елларда булачак тормыш иптәше Газиз әтиебез Мингаш Мәүлид улын очратып, матур гаилә коралар. Татулыкта һәм мәхәббәттә 5 балаларын тудыралар. Рушания, Равилә, Розалия артыннан 2 уллары Рафаил белән Рамил да дөньяга аваз салалар. Барысында алар зур тырышлык куеп, тәрбияләп үстерделәр. Кызганычка каршы инде 5 ел әтиебез янәшәбездә юк. Әниебез ялгыз канат каган. Үз вакытында әтиебез хөрмәт ителгән механизатор һәм алдынгы комбайнер иде. Әниебез дә колхозга бар гомерен багышлап, бер эштән дә башын тартмыйча хезмәт итте. Шуңа да ул герой ана һәм хезмәт ветераны исеменә лаек кеше. Авылда кичкенә генә булган өйдә шул кадәр матурлык, пөхтәлек тантана итте гомер буе. Аппак тәрәзә япкычлары, мендәр япкычларын крахмаллап юып, өйен җәннәт төсле пак тотты. Безне дә гел пөхтәлеккә өйрәтте. Рәхмәт сиңа, әниебез, әбекәебез, төн йокыларыңны йокламыйча, безне иркәләп үстерүеңә, олы тормышка басарга ярдәм итүеңә. Күзләреңдәге бәхет ышкыннарын саклап кал. Ходай сиңа озын гомер бирсен. Син безнең гаиләбезнең төп җылылык чыганагы. Һәр иртәң синең кояшлы булсын. Нык сәламәтлек һәм иминлек, хыялланырга һәм үз хыялларыңны тормышка ашырырга көч һәм теләк телибез. Син безнең бик сабыр һәм көчле шәхес. Бер кайчан да тормыштан уфтанмыйсың. Бу изге эшләрең өчен меңләгән саваплар сиңа насыйп булсын. Котлы булсын, әнкәй, туган көнең. Сәламәтлек бездән шул теләк. Саулык булса җирдә бар да була. Бу дөньяда тагын ни кирәк? Төрле чакны күргәнсеңдер әни. Йөрәгеңдә күптер яра да. Киңәшчебез, терәгебез булып, озак яшә безнең арада. Иртә таңда чыккан кояш көндә сиңа бәхет китерсен. Матур булсын синең тормыш юлың, кайгы җиле бер дә төшмәсен. Әниебез безнең иң гүзәлләрдән дә гүзәле, кадерледән дә кадерлесе. Котлыйбыз әни юбилей белән, шын йөрәктән рәхмәт җиткереп. Килсә әгәр хәлләремнән минем бар галәмне бирер идем сиңа китереп. Нинди сүзләр табык котлар өчен, ничек сиңа сөям диек. Я бер Аллам, озын-озак еллар иркәләп әни дип дәшиек. Алтындай син безнең әнкәебез, котлы булсын матур бәйрәмең. Җырга үреп сиңа тапшырабыз изге теләкләрнең бәйләмен. Кадерле Разыя Исхаковна, балаларыгыз һәм туган якларыгыздан барча танышларыгыз, туганнарыгыз, күрше дусларыгыз юллаган матур теләкләрне шундый ук күркәм җыр дәвам итә. Бәхетле булыгыз. Рәхмәт сиңа, рәхмәт әнкәй, бу якты дөнья өчен. Рәхмәт сиңа, рәхмәт әнкәй, син үзең булган өчен. Гомерем буе бурычлы мин синең алдыңда калам. Гомерем буе сиңа рәхмәт әйтеп дугалар кылам. Гомерем буе бурычлы мин синең алдыңда калам. Гомерем буе сиңа рәхмәт әйтеп дугалар кылам. Рәхмәт сиңа, рәхмәт әнкәй, шатлыгың тулып торсын.
Kaygı hasretler bir vakit yurt işegin kalkmasın. Ömrüm boyu buruşlu min senin aldığında kalam. Ömrüm boyu sina rahmet eytip dualar kılam. Ömrüm boyu buruşlu min senin aldığında kalam. Ömrüm boyu sina rahmet eytip dualar kılam. Etti bilen tigiz gümür yaşagiz eli şulay. Balalarının ınıkların görürge yazsın Xıday. Etti enigil güçlü siz bolsağız idi her şan. Bizini şulay kılaşayıp gütsegiz idi her şan. Etti enigil güçlü siz bolsağız idi her şan. Bizini şulay kılaşayıp gütsegiz idi her şan. Bizini şulay kılaşayıp gütsegiz idi her şan. Gütsegiz idi her şan.